Яшь Резидәгә мин теләкләремне әйтер идем. Мин беренчедән шундый матур гаиләм булды. Үземнең мәхәббәтемне очратып, бер күрүдә гашык булып, матур иттереп тормыш кырып җибәрдек. Ә инде менә яшь Резидәгә әйтәсем килә, гел бизнес дип чаптык эшне булдырасы килде, өйләр салдык, ә менә бер әйбер безнең онытылып калды. Ул инде менә яшь Резидәгә, менә шул яшьлеккә кайтарсам, бер теләгем бар анарга минем. Бер матур гына бер кызчык тап кайткан булса, әйбәт булган булыр иде. Кызым белән сөйләшә торган, эчке хисләремне аңлата торган әйбер булыр иде, менә кызыма сөйләр идем. Киленнәрем дә кызларым кебек, Аллага шөкер. Ә инде менә шул, менә яшьләргә һәр вакытта да ынтылырга кирәк, балаларны күбрәк алып кайтырга, балалар күп булган саен Ходай Тәгалә үзе ярдәмен бирә. Балалар кирәк һәр вакытта да. Әлбәттә, әни кешегә инде кыз бала кирәк. Нәрсә генә булса да.